Безнең Иске Субхангыл урта мәктәбендә белем һәм тәрбия бирү өчен бөтә шартлар булдырылган. 2 башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты заман талаптарына ярашлы иһазландырылган. Балаларга югары категориялы, тәҗрибәле, үз эшенең остаһы булган укытучылар белем бирә. Нуруткулова Лилия Салават кызы күп елдар Сулпан фольклор түңәрәген җитәкләй. Республика кимәлендә Башкортстан ынҗылары конкурсында 2-3 урындар, Урал Батыр конкурсында 2 урын яуланы. Яшь тифтердәр түңәрәгендә шөгыльләнүче укучылар да иҗади бәйгеләрдә зур уңышларга өлгәшә. Түңәрәк җитәкчесе Башкортстан Республикаһының мәгариф алдынгыһы Ишбулатова Миләүшә Ширгали кызы. Бөтә Рәсәй, республика кимәлендәге фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда Вәлиуллина Хәбирә Зәйнулла кызының, Башкортстан Республикаһының мәгариф алдынгыһы Сәгыйтова Резда Гайзулла кызының укучылары һәр вакыт призлы урыннарга лаек була. 2018 елдан мәктәптә фольклорчы якташыбыз Мөхтәр Сәгыйтов истәлегенә арналган фәнни конференция үткәрелә башлана. Башкорт халкының лаеклы ул кызларын тәрбияләү өчен Иске Субхангыл мәктәбе планлы рәвештә даими эш алып бара.